Татар кызы бәйгесе, Шәк-шәк бәйрәме, Үч пычмак бәйрәме, театраль түгәрәк һәм тагын башка бихисап мәдәни кичәләр, тарихи экскурсияләр, бәйгеләр һәм бәйрәмнәр. Буларның барысы да татар үзәге башкарган хезмәт. Шатлык үзенең тарихын 55 ел элек корылган Язгы моңнар ансамбленнән алып бара. Ансамбль җырчылары татар үзәген коруга зур өлеш кертә. Язгы моңнардан кала татар үзәгендә Сайра гармун инструменталь халык ансамбле, Сәйлән балалар бию һәм җыр ансамбле, Мирас яшьләр канаты бик күп еллар уңышлы гына эшләп килә. Татар үзәге җитәкчесе Эльвира Генай кызы татарларның асыл ташы. Сәләтле җырчы һәм күркәм җитәкче булган ханым үзенең үрнәгендә башкаларны илһамландыра. Башкарган эшләре өчен бүген ул Татарстан исеменнән истәлекле медальгә лаек булды. Уйлаганым, өлгерәбезме, юкмы, кайтадан япмас микән безне дип. Юк, менә Ходай безгә шундый көч бирде, менә шундый без шанып, нитеп, эшләдек, без булдырдык дип әйтергә була. Лаеклы ватандашларыбыз турында сүзне дәвам итсәк, ул бер сүзсез Саняны Сабулина булыр. Саня ханым Актүбәдә Гайнан Кырмаш исемендәге татар якшәмбе мәктәбен җитәкли. Аның укучылары татар теле һәм әдәбияты буенча күп төрле диплом лауреатлары һәм бәйге җиңүчеләре. Мин бик шатмын. Мин шат балалар өчен, татар телен өйрәнгән өчен, туган телебезне онытмаган өчен, гореф-гадәтләрне өйрәнгән өчен. Шулай итеп һәр балалар әти-әниләрен, үз балаларын безнең якшәмбе мәктәбенә китереп торсыннар. Бүгенге чара тирә-якта гомер итүче милләттәшләребезне дә берләштерде. Мәсәлән, махсус бәйрәмгә дип Актүбәдән 70 чакрым ераклыкта урнашкан Мартук районыннан Умырзая ансамбле килгән. Ансамбльгә 14 олы кеше һәм 15 бала йөри. Умырзаяны җитәкләгән Әлфия Гали кызы шатлыкның кадерле кунагы, аның оныклары шатлык укучылары. 15 ел хәзер безгә уже. Быел булды 15 ел. 10 ел булды безнең ансамблебызга, Умырзая дигән ансамбльгә. Монда тоже безне чакыралар, менә грамот бирделәр. Монда киләбез. Үзебездә тоже җырлыйбыз, бийбез. Шулай ук бәйрәм кысаларында күргәзмә булдырылган. Биредә кул эшләре осталары үзләренең байлыгы белән таныштыра һәм барлык күңелгә ятышлы әйберләрне киеп карарга мөмкин. Мәсәлән, оста кулы Эльвира Мохтар кызы балачактан ук баш киемнәрен тегә. Бүген исә ул үзенең беренче түбәтәйләреннән башлап соңгы эше әлеге матур камзулга кадәр алып килгән. Когда любишь эту работу, яратасың, бик яхшы получается. Матур, яхшы, когда сделаешь с любовью, с душой, что называется. И на то, что оно трудно, я бы не сказала, что трудно. Я получила удовлетворение. Мне так понравился. Я раттым бу эшне. Шатлык татар һәм башкорт этномәдәни үзәге һәр елны үзенең юбилейларын менә шулай гөрләтеп, татарның данын таратып яшәргә омтыла. Туган телне белгән буын дәвамчылары аларга зур булышча. Киләчәктә дә шулай дәвам итсен иде. Таңсылу Насырова, татарлар, Актүбә шәһәре, Казакстан.